Кеш эфирде яңалыклар, студияда Мирим Абзалова бүгінгі шығарылышта. Соқланғанны соқлар юхиди уяуға мектебарлы боларға шақыра. Қышқа жетерлік болсын, район қожалықларында түрлі ғозық әзірлеу бара. Ең рәхәт шақ бала шақ. Балалардың жеге яллары турында біздің репортажда. Әхәзірәрге һәм башқа вакыйгалар хакында тулырак. Авыл хуҗалыгында эшнең тукталып торганы юк. Язгы карашлары төгәлләнү белән корткыч бөҗәкләргә һәм шүп үләннәренә каршы көрәш башланды. Бүген төрле азык әзерләү бара. Районда бер шартлы терлеккә 30 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы тора. Аграрийлардан 3200 тонна печән, 32 мең тонна сенаж һәм 37 мең тонна силос әзерләү таләп ителә. План ничек үтәлә? Төрле азык әзерләүдә проблемалар юкмы? Шул хакта алдагы сюжетта. Бүгін көндә районда аграрийларның төп көчләре азык әзерләүгә җәлеп ителгән. Район буенча 8406 мең тонна сенаж әзерләнде. Һава торышы эшләрне тулы көченә алып барырга мөмкинлек бирә. Механизаторлар һәр минутның кадерен белеп эшли. Күп еллык үләннең беренче катыннан бүгенгәчә Август агрофирмасында 3800 тонна сенаж салынган. Агрофирманың бер өлеш техникасы кукуруза һәм көнбагыш культураларын тукландыруда эшли. Бүгенгәчә әлеге эш 1500 гектар мәйданда башкарылган. Август Мөслимнең бер тракторы печән җыюда, тагын берсе преслау эшендә катнаша. 130 гектар мәйданда күп еллык үлән чабып алынган. Инер мотор тора, эшләр бара, техникалар җитәрлек. Шул безнең стапрынтис, көнгә обед уш. Инде августта башыннан башлап эште. Сенажда уже башыннан 8нче елдан башлап. Агрофирманың күп еллык үлән мәйданнары әллә кайдан күзгә ташлана. Печәннәре дә күп. Күп еллык үлән мәйданнарын яңартып торуның файдасы инде бу. Агрофирмасында агрофирма ешканнан берле эштен механизатор булып, кемнәр мотор тора, коммерциялар булсын, сенаж әзерләйбез, сенажны катушка салабыз. Механизаторларны басуда 2 мәртәбә җылы ош белән тукландыру оештырылган. Агрофирмада комбайн, тракторларның барысы да диярлек чит илнеке, куәтле техникалар. Терлек азык әзерләүнең җитештерү технологик процессларын дөрес итеп кору, терлекчелек продукциясын җитештерүнең сыйфатына һәм күләменә турыдан-туры йогынты ясый. Моны аңлап механизаторларның һәр кайсы үзенә йөкләнгән эшне тел-теш тидермәслек итеп башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операция бара. Контракт негізінде хезмәт итүчеләргә 1 миллион сумга кадәр түләүләр каралган. Моннан тыш хәрбиләр махсус кием һәм башка кирәк-ярак белән дә тәэмин ителә. Шул хакта тулырак алдагы материалда. 3 пары летних носков и 5 пар трусов. Бу Татарстаннан контракт төзеп китүчеләр алганнарның бик аз гына өлеше. Бер нәрсәсез килүчеләрне биредә киендерәләр, йокы капчыгы, коврик, аптечка кебек фронтта кирәк булачак әйберләр бирәләр. В аптеку ходят обезболивающие, стерильные бинты, обработка для раны. Все самое необходимое для оказания первой медицинской помощи. Автобуска кадәр күтәреп бару җиңелләрдән түгел. Бүген махсус хәрби операциягә Патриот үзәгеннән контракт төзегән 50-гә якын егет китте. Шуларның өчесе күрше регионнардан, Башкортстаннан, Киров өлкәсеннән, Мари-Элдан. Кто не уговаривал, сам хотел. Полно мальчишек знакомых перебил просто. Вот из-за этого. Татарстаннан контракт буенча китүчеләр беренче 2 айда 700 мең алачак. Шуның 195 меңе оборона министрлыгыннан, 105 меңе республика хисабыннан түләнә. Шәһәр һәм районнардан кергән өстәмә ярдәм белән миллионер булып та куярга мөмкин. Булар өстенә гаиләгә дә төрле ташламалар рәвешендәге ярдәм каралган. Так как у нас есть дети, нам обещают хорошую поддержку. По крайней мере, у нас есть такие, которые ушли. Да, они довольны. Ну, довольны тем, что их поддерживают. Не то, что их мужья ушли, а то, что их поддерживают. Их не оставляют в трудную минуту. И они в любой момент могут прийти и попросить помощи. Контракт төзүчеләр бу гамәлләрен аңлап эшли. Владимирның өйдә 6 баласы калган. Аны махсус хәрби операциягә алмаган булырлар иде. Ә ул тоткан да контракт төзергә карар кылган. Патриотизм это же, вот он не приходит, вот сказали ты должен. Если сказали, значит я никому не должен, как мы обычно говорим. А патриотизм, ты посидел дома, посмотрел, что дети бегают у тебя. Ну, смотришь, ребята гибнут. Ну, пойду и надо же тоже кому-то идти. В любом случае. Вот это и есть патриотизм. А оторваться, как говорится, от теплой кроватки всегда тяжело. Но все служат, все идут, и мы послужим.
Бу хәрби инде күптәннән позывной алган, Гамбит. Ул хәрби предприятиедә эшли, Бормида кала алган булыр иде. Моңа кадәр армиядә генә хезмәт иткән. Разведкага эләгәсе пилотсыз учу аппараты операторы буласы килә. Вот, все друзья туда уже ушли. Вот, и, соответственно, друзья приезжали в отпуска, с ними разговаривали, просто уж не могу сидеть на месте, смотря когда они там, а я здесь. Жена подарила кольцо с молитвой. Самый сильный оберег считается. Тут очень все слитно, то есть тут тяжело прочитать, на самом деле, ее надо просто заучивать. На день рождения был 1 июня, и как талисман, и как оберег. Но главное не бояться, назад не отходить, никого не бросать. И самое главное, только вперед, к победе. Контракт төзүчеләрнең уртача яше 35. Очень много народу ушло из МСВ. Брат родной ушел, друзья родные ушли. Родственники отговаривали, говорили, что не нужно. Неужели не подействовало? Нет, не подействовал. Сам хотел. Зная то, что вернусь обратно. Беседуя с ребятами, которые уходят, главный лозунг, главный слоган, который они выдвигают, если не мы, то кто? Поэтому здесь, наверное, говорить о каком-то финансовой составляющей преждевременно. Прежде всего, это осознанный выбор гражданина и патриота. Одежду выдали, форму выдали, все нормально. С хорошим чувством уезжаем. Надеюсь, что все будет. Контракт төзүчеләрнең күбесенең биографиясендә армиядә хезмәт иткән еллар гына бар. Яңа күнекмәләр алырга, булганнарын яңартырга аларны әзерлек частьларына җибәрәләр. Шунда кайсы һөнәр буенча хезмәт итәчәкләре дә билгеле була. Вас призвали служить элитные, можно сказать, войска ВДВ. После успешного прохождения подготовки пройдет распределение. Стремятся каждого солдата назначить на ту должность, где он принесет больше пользы. Именно польза, а не просто пойдет и погибнет. Ваша задача выжить. Ребята, берегите себя, возвращайтесь живыми и с наградами. У меня уходит сын воевать. Желаю, чтобы вернулся здоровый, с таким волнением. Отговаривали? Отговаривала, не послушался. Непослушный почему? Хочет помочь России. Я верю, что будет все очень хорошо, и я так думаю, что, надеюсь, что скоро все закончится. Рауль Макминов, Гүлназ Жәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесі. Иминлек темасы белән дәвам итәбез. Юлларда асфальт, күз күреме начар түгел, хәзер юллар яктыртылган. Әмма юл транспорт фаҗигаләре саны кимеми. Сәбәп юл кагыйдәләрен үтәмәүдә ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. ДАИ инспекторлары кагыйдәләр турында даими искәртә, төрле рейдларда үткәрә. Шуларның берсе иминлек кайышы операциясе. Тулырак Лилия Шәймиева. Җирлегебездә иминлек кайышы профилактик операциясе бара. Чараның максаты юл хәрәкәтендә катнашучылар тарафыннан иминлек кайышын куллану буенча административ хокук бузуларны кисәтү. Район җирлегебездә 3-нче ирнән алып 3-нче елга хәтле иминлек кайышы дигән операция үтә. Бу операция вакытында без иминлек кайышы әйтмәгән машина йөртүчеләргә беркетмәләр төзәячәкбез. Һәм ул машина йөртүчеләр иминлек кайышын безне күргәч эләктермәсеннәр иде. Бу иминлек кайышаларның үзләренең иминлегенә саклау өчен кирәк. Бу операция вакытында без күбрәк игътибарны шушы иминлек кайышын әйтмәгән машина йөртүчеләргә җәлеп итәчәкбез инде. Иминлек кайышларын куллану машина йөртүченең һәм алгы утыргычта баручы пассажирның аварияларда һәлак булу яки имгәнү ихтималын киметә. Иминлек кайышын эләктерү машина юл читендә әйләнгән вакытта исән калу мөмкинлеген 5 мәртәбә арттыра. Ел башыннан иминлек кайышын такмаган 201 машина йөртүчегә административ беркетмә төзелгән. 22 майдан алып 5 июньгә хәтле район җирлегебездә игътибар балалар дигән операция үтте. Бу операция вакытында 6 машина йөртүчегә балаларын махсус җайланмаларга утырткычга төзелгән өчен беркетмә төзелде. Моның штрафы 3000 сум. Һәм шулай утырткыч җайланмалары булып та балаларын кайыш яктырмаган 6 районда шулай тоже беркетмә төзелде. Моның штрафы 1000 тәңкә. Бу операция үтсә без бу мондый юнәлешләрне читтә калдырмабыз. Күпчелек юл хәрәкәтләре кагыйдәләргә буйсынмау сәбәпле килеп чыга. Тиешле тизлекне сакламаган, җәяүлеләргә юл бирмәгән, балаларын махсус автокреслодан башка йөрткән шоферлар да бар. Кагыйдәләрне бозмагыз. Иминлек бары үзебездән тора. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
Җәйге каникуллар башлану белән лагерьлар эшли башлады. Балаларга сайлап алу мөмкинлеге дә зур. Районда гына да берничә лагерь эшли. Урман иле юл һәм сәламәтләндерү лагерында юл итәргә мөмкин. Һәр мәктәпнең үз лагере бар. Анда балаларның кызыклы чаралар көтә. Балалар белән төрле уеннар, бәйгеләр оештырыла. Экскурсиялар да уза. Шул хакта тулырак халдагы репортажда. Мәктәптә укулар тәмамлангач, көндезге мәктәп яны лагерьлары үз эшен башлый. Бүген көндә Мөсим районы буенча барлыгы 7 яшьтән 11 яшькәчә 190 бала мәктәп яны лагерьларына йөри. Лагерьнең бер сменасы 21 көн дәвам итә. Мәктәп яны лагерьна йөрүче балаларның һәр иртәсе зарядка ясау белән башлана. Аннан соң аларны ашханәдә иртәнге кайнар аш көтә. Ашаганнан соң һава торышына карап балалар төрле уеннар, мавыктыргыч чараларда катнаша. Мөсим урта мәктәбендә без барганда балалар ГТО нормативларында тапшырды. Күңелле сатлар викторинасында үзләренең осталыкларында сынады. Физкультура һәм төрле мероприятиялар үткәрделәр. И план нигезендә инде без бүген балалардан алар ГТО нормативлары тапшыралар. ГТО нормативларында бүген без озынлыкка сикерү, 30 метрга йөгерү, аннан соң отжимание һәм наклон 4 норматив принимает. Безнең лагерьнең исеме урысча әйтеп әйтсәк мечта инде, хыял. Аның исеме үзенең җисеменә туры килә. Балаларның хыялланган барлык эшләрен без тормышка ашырырга җыенабыз шушы лагерь эшчәнлегендә. Күп кенә экскурсиялар оештырдык инде. Атлар да карап кайттык, метеостанция эшчәнлеге белән таныштык. Мәктәп яны лагерь эшчәнлеге кысаларында һәм балаларны декоратив кулланма сәнгать һәм халык сәнгать кәсепләре белән таныштыру максатыннан төрле кызыклы чаралар да үткәрелеп килә. Мөсим гимназиясе базасында оештырылган лагерьга 80 бала йөри. Отрядларга бүленеп, балалар китапханә, туган якны өйрәнү музее, батырлар йорты, Мөсим матбугат үзәге белән дә танышты. Китапханәдә балаларга викторина оештырылды. Безнең үзәк китапханәбез бик күп балалар кабул итә. Чөнки бу чорда безнең мәктәп яны лагерьлары эшли. Аларга без төрле чаралар үткәрәбез, мастер-класслар, викториналар. Бүген дә менә без үзебезнең китапханәбезгә гимназиядан балаларны кабул иттек. Без барлык балаларны да үзебезнең китапханәгә көтеп калабыз. Ял лагерьна йөрүче балаларның һәр минуты файдалы үтә. Лагерьда тәмле итеп ашатудан тыш кызыклы уеннар, экскурсиялар, спорт ярышлары, бию, җыр бәйгеләре дә үткәрелә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөсим телевидениесе. Урман иле һәм мәктәп яны лагерьларыннан тыш районда Шифа лагере да эшли. Ул Түбән Табын мәктәбендә урнашкан һәм сәламәтлекләре шикле балаларга адресланган. Быел анда 50 бала ял итә. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен 7 көнлек лагерь елда оештырылып килә. Биредә ял итүче балалар коррекция мәктәбендә белем алучы малайлар һәм кызлар. 50 бала йөри инде бездә, 50 укучы, үзебезнең мәктәптә укыган укучылар. Монда катнаша инде дигәндәй. 2 төрле кружоклар алып барыла. Төрле оешмалардан дигәндәй килеп монда түгәрәкләр алып баралар, мероприятиялар үткәрелә инде. Шифа сәламәтләндерү лагерында балалар өчен төрле күңел ачу чаралар оештырыла. Мизгел яшьләр үзәге белгечләре һәм игелек уят волонтерлар отряды әгъзалары, китапханә, музей хезмәткәрләре балалар өчен төрле чаралар үткәргән. Мәктәпнең спорт мәйданчыгында спорт ярышлары, Сабантуй уеннары да оештырыла. Минем трейден мен 14 яшь. Мен монда шуй, тамны ашаталар. Волейбол, асфальтка рәсемнәр ясый. Вожатыйлар әйтүенчә, балалар һәр чарада актив катнаша. Алар җитезлек, игътибар һәм тизлек сораучы уеннарны аеруча үз итә. Футбол кызларның да, малайларның да иң яраткан уены булып чыкты. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөсим телевидениесе. Арабызда бик үзенчәлекле тормыш алып баручылар бар. Милли йолаларыбызны үтәп, гасырларга сузылган буыннар, чылбырын саклаучы өлкәннәр аеруча ихтирамга лаек. Вәрәш баш авылында яшәүче Тәскирә Низамиева шундыйлардан ул булдырган гаилә музеенда Гөлназ Җәлилова булып кайтты. Гаилә ядкәрләрен кадерләп саклаучы, аларны тәртипләп музей дәрәҗәсенә җиткергән райондашларыбыз берничә. Тәскирә апа Низамиева да ишек алдындагы кечкенә келәтен җәйге музейга әверелдергән. Биредә аның кул эшләнмәләре саклана. 5-7 лампа яктысында чигеп, бирнә сандыгы өчен әзерләгәннәре аеруча кадерле. Хатын-кызларның иштән кия торган балайымыз дигәндә, баланы каплап торыр өчен, күкрәккә салкын тимәсен өчен эшләнгән әйбер бу. Бу якка түгел, бу күкрәкчә.
Лайыклы ялга чыккач та тыңгысыз куллары матурлык тудыруны дәвам иткән. Һәр эшен бисмилла белән башларга өйрәнгән Тәскирә апаның эшләренә дә бисмилла сүзләре җигелгән. Лампаңны кабызасың, Аллах сүзе килеп чыга. Бусы инде менә кухнядагы плафон бит инде. Заман үзгәрә барып, шигү, бәйләү өчен материаллар төрлеләнә барган саен, Тәскирә апа аларны да кулланырга өйрәнгән. Шәкертләре дә кул эшләрен бүләк итә икән. Бусы инде кыш чагында Бирнәгә килгән, инде Бирнәне шулай чәчелгән. Ничәнче еллар булды микән? Бу инде 61 еллар инде булар. Мин 64 елда кияүгә чыктым. Тәскирә апаның гаилә шәҗәрәсе дә үзенчәлекле, беркемнекен дә кабатламый. Балаларга аннан күреп үзләренең нәсел җепләрен шул үрнәктә эшләү теләге тудырырлык итеп ясалган. Биятам сугышта үлгән 1942 елда, шуның җиңүнең 75 еллыгына шуның нәсел нәсәбен таптым. 500 кеше, 500 туган тап шунда. Менә шушы имеш нигә бабайга фронтка хат язган арананың печатләре дә бар шул заманныкы. РСФСРның атказанган укытучысы, үзенең туган авылы Врашбашта 40 ел татар теле һәм әдәбияты укытып лаеклы ялга чыккан Тәскирә Низамиева бүген дә тыңгысызлыгы белән таң калдыра. Ул авылның тарихын, аның кешеләре язмышын, истәлекле урыннары турындагы кызыклы фактларны җентекләп туплый, китапчыклар итеп эшли, аларны авылдашларына тарата. Сугыш чоры балалары бит инде, алар аның иң яшенә дә 80 яшь хәзер. Алар үлеп беттеләр бит инде хәзер. Хәзер 9 май бәйрәмен үткәрергә сугыш ветераннары юк, тыл ветераннары юк, сугыш чоры балалары. Җиңүнең 75 еллыгына менә шушылай. Шунда шушы сугыш чоры 41 сугыш чоры баласының истәлеген язып алдым мин. Бу эшләрен Тәскирә апа бик оста итеп тагын бер вазифасы 20 елдан артык абыстайлык эше белән үреп алып бара. Балаларга дини һәм әхлакый белем бирүне ул үзенең намус эше итеп алган. Һәр нәрсәне күңел күзе белән күрә, йөрәге аша кичерә һәм үтемле итеп балаларга да җиткерә белүче мөгаллиме абыстайдан үрнәк алып, башка авылларда да җиң сызганып эшкә тотыныр чак җитте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлфия Гайнетдинованы аяклы тарих дип йөртәләр. Бөтершек кебек җиңел гәүдәле Әлфия Гайнетдинованың белмәгәне юк. Ул яшьтә булуына карамастан хәтере дә бик әйбәт. Үрәзмәтнең хөрмәтле кешесе Әлфия апа турында алдагы сюжетта. Бер үзе бәрәңгесен алып, аңа кадәр пычак белән бәрәңге сабагын берәмтекләп кисеп чыкты дигән сүзне ишетеп, Үрәзмәттә яшәүче ут кебек әбине үз күзебез белән күреп кайтасыбыз килде. Чынлап та ут кебек әби булып чыкты. 91 яшь тула димәссең үзенә. Шул хәтләнек итеп эшләдек. Шушыңа күрә сәламәтмендер мен ханың кызым. Әле хәзергә авырткан җирем юк. Бер җиремдә авыртмай. Ну күзгә элдермәлдергә әйләнде. Ул да авыртып түгел. Оннан кайткач берәр аны авыл халкы да көлә торган инде. Бүтән балага, кешеләргә шүлкә бәйләдем, акчага була. Бәйләдем, җинҗирләдем, бәйләдем. Оннан безнең фирмада барабыз, кайтабыз фирманымда инде ул чагында. Барганда да култык астымда җумгак бәйләй барам, кайтканда да култык астымда җумгак бәйләй кайтам. 25 сотый бакча бәрәңгене бер үзе алып чыгу өстенә көзгә исәп итеп шул бәрәңге бакчасын кул белән казып чыгып, сорымсак һәм кишер утыртырга да өлгергән. Әлфия апа 7нче сыйныфны тәмамлау белән фермага эшкә чыга. 14 яшеннән алып 50 яше тулып киткәнче сыер сава. Эштән бушамаганга бүген дә тәндә җиңеллек тоям ди райондашыбыз. Авыр чырлар, бер юк, ошарга башык савыттай шулай дөньяга килдем инде. Ягадан миңа кеше куша, шелтер бәйләйем кешегә, бәйләйем, акчага була, алар әмме күпме акча бирә, шулай әйтә, теркләндек үзем фирмадан кайткан араларда шулай бит инде. Ул чагында да бакча кайларын кадыр, бәрәңге бакчаларын каздым әле ул чагында да бер үзем. Әлфия апалар гаиләдә 4 бала үсәләр, 4-се дә кыз бала булгач, әниләре кызларын авылдан чыгарып җибәрүгә теш тырнагы белән каршы була. Әлфия улдашы шахтада эшләп кайткан Әхияреттин белән кавышып 5 балага гомер бүләк итәләр. 57 елны беренче балам туды. Ул тугач бәбкә шейләрем как арбаларга салып үстереп дигә җиртем шуны. Амбар алдына эшкә. Төреп чыгарга бер юк. Балаларга эшәр кием шилкә бәйләп куеп кышка шулай итеп үстердем балаларны. Балаларым Аллага шөкер тәүфиклы булдылар. Әйме бер кеше белән урлашта дип апкилүче булмады. Сугыша балаң дигән кеше дә булмады. Бүген дә телевизорын кушып куеп, бер дә карамыйча гына бәйләү белән мәшгуль. Авылдан чыгып китмәгәч, бер сүз дә урысча белмим ди Әлфия апа. Аны авылның аяклы тарихы диләр. Бер белмәгән әйберсе юк үзенең. Бүген дә җирле халкы сарык йонын алырга чакыра үзен. Җирлеккә караган 4 авылның да дини йолаларын үтәүче карчыгы. Мәетләрне юып соңгы юлга сатучы бик зиһенле апабыз диләр аны.
Хәзерге яшьләр дөньяның кадерен белсәләр, җумакта яшәйбез, жол каутерләр эшләсеннәр, эшләгән кеше интекмәй яшәй. Менә 90 яшыма чаклы эшләдем, әле мин 76 яшыма чаклы 10 барда эшләдем. 76 яшьтә туктадым. Туктамайдым, бу мин бакча бермәй булаларга дип әйтә яшькенә туктадым. Юмарт һәм бик җыртыллы шаян сабыйлар шәбер катлы. Шул ук вакытта бик үҗәт булган Әлфия апага алга таба да матур көннәр насыйп булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Гасырлардан гасырларга күчеп безнең көннәргә кадәр килеп җитсә дә, Сабан туй матурлыгын югалтмаган туганнар, дуслар очраша торган бәйрәм ул Сабан туй. Узган елларда Сабан туйлар гөрләде. Район үзәгендә үткән Сабан туеннан репортажна яңалыклар чыгарылышыннан соң карый аласыз. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Бездән аерылмагыз.